Исәнмесез, хөрмәтле дусларым. Сезнең өчен бүген мин, Лилия Зәйнуллина, вокал буенча бишенче дәресен уздырам. Безнең музыкада төрле тем һәм төрле длительностьләр бар. Без бүген сезнең белән вак ноталарны тиз җырларга өйрәнәбез. Беренчедән башлыйбыз 2 нотадан. Авызны йомып кына. Әкренләп башлыйбыз, аннан соң темпны тизләтәбез. Тыңлагыз. Әйдәгез бергә. Рәхмәт. Хәзер инде шушы күнегүне без ачык авыз белән җырлыйбыз. Тыңлагыз. Әзерләндек? Әйдәгез бергә башлыйбыз. Хәзер инде без 2 нотаны истән генә җырлыйбыз. Фаршлак. Тыңлагыз. Әйдәгез бергә. Әзерләндек? Башладык. Хәзер инде без, хөрмәтле дусларым, җырлыйбыз 3 нотаны. Триоль. Тыңлагыз. Әйдәгез бергә. Әзерләндек? Башлыйбыз.
Булып чыктымы? Рәхмәт. Хәзер инде булып чыкмаса, бик борчылмагыз, яме? Әкрен генә өйрәнербез. Хәзер тагын бер күнегү сезгә күрсәтәм. Тыңлагыз. Беренчедән әкрен генә җырлап карыйбыз. Хәзер инде тизрәк. Рәхмәт. Хөрмәтле дусларым, хәзер тагын бер күнегү сезгә күрсәтәм. Аны эстән җырлыйбыз. Тыңлагыз. Зия, зия. Хәзер әкрен генә башта күрсәтәм. Әзерләндек? Әйдәгез башта әкрен генә җырлыйбыз. Хәзер инде, хөрмәтле дусларым, тагын бер күнегү сезгә җырлап күрсәтәм. Тыңлагыз. Хәзер инде әйдәгез бергә җырлап карыйбыз. Хәзер инде, хөрмәтле дусларым, соңгы күнегүне күрсәтәм сезгә. Аны ярты тон белән искә таба җырлыйбыз. Хроматический гамма атала инде ул. Тыңлагыз, беренчедән әкрен генә җырлыйбыз. Беренчедән әйдәгез авызны йомып кына җырлыйбыз.
тормышта җырларга. Ә хәзер әйдәгез ачык авыз белән җырлыйбыз. Тыңлагыз. Аны 4-кә санагыз. 4 акцент име? Карагыз. Бер. Ә хәзер инде әйдәгез бергә җырлыйбыз. Әзерләндек? Башладык. Хөрмәтле дусларым, мин сезне көтәм киләсе атнага. Бик зур рәхмәт сезгә. Сау булыгыз.